Bizne Allah hidayetke көндерген, көңілләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Allah Subhanahu wa Ta'alaga hamd сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа sallallahu aleyhi ve sellemгә көңелләребезнең түреннән чыккан салават шарифаларыбыз булса иде. Гысылланып, тәһарәтләнеп, җомга намазын башкарыйм. Җәмәгать белән бергә шушы игелекле, изгелекле эштә катнашыйм дигән ният белән шушы Бейтуллах, Аллаһның йорты мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Mübarek bulsun Ramazan ayının şirаттагы җомгасы. Allah Subhanahu wa Ta'ala илләребезгә, көннәребезгә hayırlı iminlikler, тынычлыклар, авыруларга hayırlı şifalar, tawfiqsızlıkta, dinsizlikte, namazsızlıkta, ruzasızlıkta жүрүчеләргә Allah Teala күңелләренә hidayet nuru, iman nuru, İslam nuru nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ramazan ayı nindi күңелле, bereketli ay, nindi matur үтә. Nindi күңелле үтә. Каягына карамасаң да башка вакытларны әле уразага кирмәгән, ифтарны, сәхәрне нәрсә икәнен белмәгән, мәчеткә, җомгаларга 5 вакыт намазга җирмәгән кардәшләребез уянып, шушы хидаятны табып, бүгенге көндә безнең белән бергә ифтарларда, тарвихларда, элхамдулиллаһ, җомгаларда катнашалар. Ва кул джаъал хакку ва захақал батил иннал батила кана захуqa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aytsin ya Peygamber, haklıq kildi. Haklıq İslam, haklıq Kur'an. Ve zahaqal batil, yalgan kaçtı. Yalgan ol kaçan bulsa da yok bola, kaçan bulsa da yoğala, kaçan bulsa da halk şunu anlap faş ite de yokka çıkara. Buna şuşu İslam'ını 70 yıldan artık opium dili naroda, kişilerin başlarının katırığına deyip jirgen kişiler bugün özleri bizden bilen birge namazda ham birge iftarlarda elhamdülillah. Şunun içinde şükrana kılara gerek. Şuşu her bir günümüzge ve in şekertum la azidannakum ve in kefertum inna azabi leşedid. Min birgen nimetlerge şükrana kılsağız, min sizge arttırıp verirmen dedi Allah Teala. Eğer de bulganını da yok deseniz, bulганны да юк дисәгез, канагатсызлык күрсәтсәгез, если проявите недовольство, Аллаһ Тәала әйтә: "Инна азаби лашадид", әлбәттә минем газабым бик каты диде. Аллаһ Тәала газабын төрлечә җибәрә. Кемгә буран белән, кемгә давыл белән, кемгә су басып, кемгә башка төрле хәүф хәсрәтләр белән, кинәт үлемнәр белән, Аллаһ сакласын балаларын, туганнарын дөньядан алып, ömür boyu jigan malların bir kende bir saatte yoğuytup Allah Teala türlü hasretler bile sınıtıran bula. Lakin en zor hasret, nindi hasret? En zor hasret bu dinsiz yaşav hasreti. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir hadisin, bundan 4-5 yıllık bir hadisin cumada silegen idim. Nakşulay yok bana bugün yazgan şekilde anı kameraga da videoga da düşürgenler idi. Kimdir benim bir ilişimni, şu hadisinin bir ilişin çıkarıp, şu hadisini kimdir tanqitledi, ders tugul Hazret ders silemedi, kimdir bir katı yarattı, bik yaxşı siledi Hazret dedi. Şu hadisini tağı yana baştan silemekçi bulam, başkalarga anarlık bulsun, hem de şu meni tanqitlegen, meni sukkan kişiler de ders etip anlasınlar degen niyet bilen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip sıradılar. Bir kişi kildi de Peygamberimizden sıradı. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, eyyün nasi ahabbu ilallahi ve eyyül a'mali ahabbu ilallahi. Peygamberimiz ders bireydi. Şu vakitini kişiler kildiler de sırıyorlar. Ya Resulallah bu nişik deyip. Bir de yollarga gerek mi sırarga? Sıragan kişi şakirt, cevap bergen kişi ustaz. Не надо стесняться спрашивать. Если есть знающие люди, люди, которые десятки лет учились, знают наизусть Коран, надо за ними ходить, надо спрашивать, даже по мелочам спрашивать. А я Пейгамбарыбыз янына келип: "Я Расулуллахи, айюн наси ахаббу илаллах". Я Расулуллах, бәндәләрнең дә иң хәерлесе, иң яхшысы, самый лучший из людей кто? Дип сорады. İkinci sıra eyyül a'mali ahabbu ilallahi, amellerinin de işlerinin de Allah karşısında en hayırlısı nindi iş dedi. Bunda bir güzel sebep bula.
эшләрнең дә иң хәерлесе нинди, һәм кешеләрнең дә иң хәерлесе нинди? Намаз укучы кеше, ураза тотучы кеше, Рамазан айында ураза тотып тарвихларга баручы кеше, корбан чалучы, хаҗга баручы кеше, әлбәттә яхшы кеше. Әлбәттә ник яхшы булмасын, чөнки о Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үти. Ләкин бу бит безнең истебездәге булган фарызыбыз. Аллаһ Тәгалә безгә аны фарыз итте. Аның белән мактанырга, менә шуны хәтлек укыдым, ничә тапкыр гомрәгә бардым, корбаннарны беренә түгел 5-не чалдым, яки анда башка төрле әйберләр белән мактанырга кирәкми, ул безнең фарызыбыз. Шуның белән мактанып, бәлки Аллаһ сакласын, аның әҗрен югалтуыбыз мөмкин. Айюн наси ахаббу илаллаһ. Бәндәләрнең дә иң хәерлесе кем дигән вакытта? Кайсы мусулман иң хәерлесе димәде? Кайсы анда мусулман булмаган кеше? Аннас, наска люди. Без разницы кто. Какие люди лучше, близкие для Аллаха. Кем дигән вакытта? Җавап бирде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ахаббу наси илаллаһи тәгалә анфаъухум линнас." Субханаллаһ. Бәндәләрнең дә иң хәерлесе башка кешеләргә файда китергән кеше. Әгәр дә без намаз укып та, уразалар тотып та, хаҗга барып та, корбаннар чалып та, әгәр дә башка кешеләргә файда китермәсәк, айырып торсак, менә син кафир, син намаз укымыйсың, сиңа ярдәм итмим. Күршең булса да мин сиңа карамыйм, чөнки син намаз укымыйсың. Бар андыйлар. Яңа гына дингә керәләр дә, яңа гына берничә хадисне, берничә аятны өйрәнәләр дә, үзенә бер шейхны, шундый каты муташаддид шейхны табалар да, әйтмим дусларыннан, хәтта туганнарыннан. Туганнарыннан гына түгел, хәтта әти-әниләреннән ваз кичеп, не приближайтесь ко мне, я намаз начал читать. Әтисе, әнисе аны тудырган, үстергән, әтисе мал түгеп аны укыткан, аны кеше иткән, и менә бу соңыннан әллә кем булган, намаз укый башлаган. Анфаъухум линнас. Башка бәндәләргә файда китерүче. Бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: мусулман кеше икенче кешегә кулыннан да һәм теленнән дә сәламәт булырга тиеш. Ман салимал муслимуна мин ядиһи ва лисаниһи. Без мусулманнар телебездән дә һәм кулыбыздан да бездән беркем дә зарар күрергә тиеш түгел. Әйе, бигрәк тә телебездән. Менә монда әйткән файдалы кешеләр. Күршеңә дә файдалы бул. Дустыңа да файдалы бул. Ләкин шушы файданы күршеңә, дустыңа кылганчы иң беренче хатының бар, балаларың бар. Ибда би нафсика. Изгелекне, садаханы үзеңнән башла. Әллә кемнәргә изгелек кылып, садахалар биреп, кая, кто еще нуждается дип җиреп, синең борын астындагы булган балаларың, туганың, апаң, сеңлеләрең, әгәр дә шушы мохтаҗ булсалар, файдасы юк әллә кая бирүгә караганда. Иң беренче үзеңнән башла, туганнарыңнан башла. Арта икән, если остается лишний, то тогда налево-направо. Анфаъухум линнас. Бәндәләрнең дә иң хәерлесе башка бәндәләргә файдалы, файда китерүче. Давамында әйтә: "Ва айюл аъмали ахаббу илаллаһи." Аллаһ каршында гамәлләрнең дә, эшләрнең дә иң хәерлесе. Самые хорошие деяния перед Всевышним. Какое деяние дигәч, нәрсә ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям? Кешенең күңеленә шатлык китерү. Субханаллах. Это радость, которую ты привносишь в сердце мусульманина. Акчаң бар икән бир, ризыгың бар икән бир, юк икән елмайсың аңар, улыбнись. Ат-табассуму аля ваджхи ахика садака. Синең мусулман кардәшеңә йөзенә карап елмаю, ул үзе бер садака. Без кайбер вакытны йөзебезне шытык итәбез дә, шул булмаган настроение белән көне буе йөрибез, хәтта настроениелы кешеләрнең дә настроениеләрен бозабыз. Юк, елмайыгыз, сөенегез, шатландырыгыз, ачык йөзле булсын. Йөзләрегез шулай булганда Аллаһ субхана ва тааля сезнең булган бәләгезне дә юкка чыгара торган була. أحب الناس إلى الله تعالى أنفعهم للناس وأحب الأعمال إلى الله تعالى السرور تدخل على المسلم واكتشف عنه كربة. Amellerinde en hayırlısı tağı nindi diyen vakitte bir kardeşinin meşakkatı var iken, bir probleması var bir dostunun,
Әллә кайларга җиргәнче менә әйдә утыр әле, нәрсә булды? Давай поговорим, что случилось? Как мы можем тебе помочь? Я лично вот не могу помочь финансово, но давай подумаем, может у кого-то есть. А может как-нибудь соберемся, кто-то понемножку из мира по нитке, мы тебе поможем. Дип, әле син аңар ярдәм итмәдең, а ул уже сөенә, шатлана. Канатлары үсә дә, рәхмәт сиңа диде. И менә син үзеңнең кардәшеңә ярдәм итәргә чыктың. Allah subhanahu wa ta'ala senin yardımcın buла. Ау тaqzi anhu daynan. Kimningdir бурышы бар икән? Долг есть у кого-то. Җәмәгать бер кешегә садака бирүгә караганда, мохтаҗ кешенең бурышы бар икән, аңар бурыш каплавы яки бурышка биреп тору хәерлерәк. Он же просит деньги взаймы не от того, что у него есть или много, а от того, что нет, он нуждается. И вот дать кому-то в долг, это даже лучше, чем дать кому-то садаха. Субханаллах. Иншаллах, Аллах бәрәкәт бирер, ул кайтарыр акчасын. Кайтармаса да ул садаха булып китә торган була. Ләкин син мусулман кардәшеңә ярдәм иттең, аның авырлыкларын җиңеләйттең. Отатруду аннаху жуан. Кемдер аш, голодный, знаешь, что у него нет нормальной пищи. Альхамдулиллах, мы каждый день кушаем мясо, рыбу, яйца, другие продукты, которые витаминные, которые дают нам силу. Но кто-то в неделю один раз не может себе это позволить. Юганың. Менә шуларны без белергә тиеш, күршедәме ул, каямы ул. Менә шуларга ничек булса да ярдәм итик, бигрәк тә Рамазанда. Бигрәк тә Рамазанда. Бүген сәхәрдән калган ризыкларыбыз бар. Ифтардан, сахардан калган әле көне буе ашамыйбыз, целый день не кушаем, а у нас остались от сухора, от ифтара пищи, хорошая пища. Собери в один ланчбокс, отдай соседке, отдай нуждающимся, отдай вот тому человеку, который временно приехал сюда и не знает, как начинать свою жизнь. Менә шулай булганда Аллаһ Тәала синең тормышыңа да, малыңа да, ризыгыңа да бәрәкәт бирә. Чөнки бер кашанда ризык бирү белән, акча бирү белән мал кимеми. Никогда не оскудеет рука дающего, бик яхшы беләсез сез аны. Карагыз. Монда без намаз турында сөйләмибез, ураза турында сөйләмибез, закат турында сөйләмибез, без монда кешеләргә яхшылык, изгелек кылу турында сөйлибез. Менә шушы изгелекне, менә шушы яхшылыкны без Рамазан аенда эшләргә тиеш, җәмәгать. Бик аз вакыт калды. Бүген 19-нчы Рамазан. Субханаллах. Только вчера вроде бы начинали. Как будет, смогу ли, не смогу ли, как там без воды проживем. Субханаллах. 19 дней прошло и не заметили. Еще 10-11 пройдут и гаит как туркилябез. Кто-то хотел в начале Рамазана начинать читать Коран, но не успел или не получилось. Понемногу читает. Один из ученых сказал, если кто-то до сегодняшнего дня Рамазана не успел прочитать Коран или не успел сделать какое-то благое деяние, еще не поздно, еще осталось 5 дней, еще осталось 10 дней. Вот эти дни надо делать. Субханаллах. Үтә дә китә. Айы да үтә, йылы да үтә, гомере дә үтә. Ни үкенечле кешегә Рамазан айы үтеп китеп тә ул кешенең гөнаһлары ярлыканмаса, горе тому, кто пережил Рамазан, и его грехи не простились. Менә турында беләбез. Субханаллах. Шуннан өчен мөхтәрәм азиз кардәшләрем, изгелекнең әз дип тормагыз. Акчам әз дип тормагыз. Әз булса да бирегез. Иттақуллаха валау бишаққи тамаратин диде пәйгамбәрбез. Ярты хөрмә булса да финик, бер генә финик булса да шуның яртысын биреп оттан кытыл. Оттан кытылыгыз, җәһәннәмнән кытылыгыз, бер генә хөрмә биреп булса да. Белмәссең, менә теге аш кешенең шушы хөрмәне капканнан соң сиңа кылган дугасы әлбәттә кабул була. Әтиәниләрегезнең дугасы әлбәттә кабул була. Әйе шул балаларыңны, аныкларыңны, башка вакытны син аны жәлләсәң дә Рамазан аенда әйдәле матурым, әйдәле ифтарга, әйдәле бергә тарвихка, әйдәле уян әле бәлки бүген ураза тотырсың дип аларны уятсаң, алар соңыннан 10 елдан соң, 20 елдан соң сиңа рәхмәт укый торган булалар. Чөнки без аларны жәлләмәдек дин юлында. Дин юлында жәлләмәгән өчен Аллаһ Тәала аларны башка бәләләрдән, хәсрәтләрдән жәлли торган була. Инна Аллаһ Тәала яқул яумал қияма. Хадисы куддусинда Аллаһ Субханаһу ва Тәала әйтә: "Я ибн Адам, маридту фалам таудни."
Subhanallah. Allah Teala әйтә хадисе куддусәендә кыямәт көндә: "И адам баласы, мин авырткан идем, син минем яныма килмәдең. Я болел, но ты не навестил меня." Шул вакытны адам баласы әйтер икән: "Я Аллах, кайфа аудука ва анта раббул аламин." Я Аллах, мин ничек синең янына барыйм? Син бит бөтен галәмне тәрбия кылучы, син бит авыртмыйсың. Мин ничек синең янына барыйм дигәч, Насади: "Ама галимта анна габди фуланан марида фалам таудху." Белмисеңме, фәлән кеше авыртып ята иде. Фәлән кеше авыртып ята иде, аның турында ишеттең син. Хатының да әйтте, күршеләрең дә әйтте, фәлән кеше авыртып ята. Син белә торып та аның янына бармадың. Ты знал, что он болеет, знал, что у него продолжительная болезнь, но ты не посетил его, не справился о его здоровье. Әгәр дә аның янына барган булсаң, шунда мине тапкан булыр идең. Минем яныма килгән шикелле булырсың ди Аллаһ Тәала әйтә. Субханаллах. Шуның өчен авыру кеше, больной человек, гиядатуль мариза дигән сүз, не один раз посетить больного. Кто-то может годами лежать, кто-то может десятками лет лежать в памперсах, больной, с сиделкой. Он ждет: улым кірер микән, племяннигім кірер микән, күршем кірер микән, аңа кирәк ми дару, аңа кирәк ми успокоительный, аңа кирәк син. Аны қолынан тотып: "Апам, абыем, менә мин килдем. Силаңар, даже если он не слышит, даже если он контуженный, говори хорошие слова, говори про него, про нее, про твою жизнь, про твоих детей." Она слышит, он слышит. И вот все равно, что ты посетил Всевышнего, когда ты посещаешь этого больного. Особенно в Рамазан. أما علمت لو أنك لعدت ولا وجدت عنده يا ابن آدم استطعمتك ولم تطعمني. И адам баласы ди Аллах Тәала әйтә: "Мин синнән ризык сораган идем. Я просил у тебя пищи, но ты не дал мне пищу. Я Аллах, я Рабби, кайфа ат'амука ва анта раббул аламин." Я Аллах, ничек сиңа мин ризык бирим? Син үзең бит раззак, син бит үзең ризык бирүче. Белмисеңме, фәлән кеше синнән ризык сораган иде. Фәлән кеше аш иде, синнән сорады, син аңар бирмәдең. Әгәр дә син аңар биргән булсаң, миңа биргән шикелле әҗерле саваплы булыр идең. Субханаллах. Нәкъ шулай дәвамы, белмисеңме син, фәлән кеше синнән су сораган иде, сусаган иде ул. Син аңар су бирмәдең. Әгәр дә син аңар су биргән булсаң, миңа биргән шикелле әҗерле саваплы булыр идең. Менә җәмәгать, монда намаз турында сөйләмибез. Монда гади генә кешеләргә ашык йөзле, тәмле телле булуны сөйлибез. Иннакум лан таса'ан наса би амваликум фальясахум минхум бастул вajhi ва хуснуль хулq. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Сез бәндәләрне үзегезгә малыгыз белән, акчагыз белән карата алмассыз. Вы не сможете всех заставить на вас смотреть деньгами или своим богатством, потому что деньги и богатство когда-нибудь кончатся. После того, как они кончатся, люди уже не будут на вас смотреть. Сез бәндәләрне малыгыз белән, акчаларыгыз белән карата алмассыз. Фальясахум минхум бастул вajhi ва хуснуль хулq." Бәлки ашык йөзегез белән, тәмле телегез белән аларны үзегезгә карата алырсыз. Ашык йөзегез белән, матур итеп, тәмле тел белән эндәшеп, садака кирәкми аңар. Акча да кирәкми аңар. Менә синең матур итеп эндәшүең кирәк иде. Менә шуны жәлләмәскә кирәк, бигрәк тә Рамазан айларында кардәшләребезне, дусларыбызны, туганнарыбызның хәлләрен белеп, мохтаҗларга ярдәм итеп, авыруларын хәлләрен белеп, җирсәк, Аллаһ субхана ва тааляны янына барып кайткан шикелле булабыз, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Аллаһ Тәала һәр вакыт безнең белән, ләкин Аллаһ Тәала менә шушындый юл белән безгә өйрәтә, Рамазан аенда гына түгел, башка айларга да кешеләргә изгелек кылырга. Шул бер хадисне әйтәм дә, шуның белән тамамлыйм. Анас ибн Малик радиллаһу анһу قال Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям: "Сана'i'ул ма'руфи тaqi масариг'ас су". Субханаллах. Совершение добрых дел защищает от плохой смерти, несчастья и погибели. Изге хайырлы эшләр яман үлемнән, һәр төрле афәттән һәм һәлакәтлектән саклый.
Мы слышим, иногда авария случилась. Молодые ребята, семья там погибла. Тот молодой человек, там на него упало что-то такое. Шундай афатларны бик күп ишетәбез. Бу кыямәт көненең билгесе, яшьләр менә шушындый кинәт үлем белән үлеп китүләр бүген күбәйде. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, совершение добрых дел. Кемгә булса да изгелек эшләү. Хәтта бер кеше базарда капчыгын күтәрә алмый, аңа килеп, әйдә әле күтәрәм мин синең капчыгың дип җилкәсенә салсаң, яки әйдә бергә күтәреп барабыз дип аңа ярдәм итсәң, бу да безне бәла казалардан саклый торган була. Ә инде зуррак изгелек булса, менә карагыз, кинәт үлем, скоропостижная смерть, авария, какие-то происшествия, какие-то, вот, к сожалению, слышим в последнее время вот эти теракты. Бәлә казалардан Аллаһ Тәала саклый, әгәр дә садақасын бирсәк, изгелек эшләсәк, Аллаһ Тәала менә шушындый көтелмәгән авырулардан һәм дә көтелмәгән шушы афат хәсрәтләрдән саклый торган була. Ва aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-ghaffara li wa lakum wa li sa'iril jama'ati al-muslimin al-hadirin ajma'in innahu huwal ghafurur rahim al-jawadul karim as-sami'ud du'a.